Hayırlı kişisiz Müslim televidensi topşuların koresiz жаңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Римма Абзалова җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Бөек җиңү көне илебез тарихындагы иң зур бәйрәм. Ул барыбыз өчен дә изге көн. Безнең илдә сугышның утлы җире кагылмаган гаилә булды микән? Коронавируска бәйле быел җиңү көненә бәйле чаралар үзгә форматта үтте. Масса күләм чаралар үткәрү тыела, үз изоляция режимын һәркем үтәргә тиеш. Шулай да бәйрәм көнне сугышчан һәм хезмәт даны мемориал комплексы буш тормады. Müslim җиңү көнен зурлап билгеләп үтә иде. Яшар мишләр парады, үлемсез полк үзешчәннәр концерты белән ветераннарны мул табын артында хөрмәтләп. Җиңүнең 75 еллыгы үзгә шартларда үтте. Үлемсез полк акциясына да мөслимләр онлайн форматта кушылды. Җиңү бәйрәмнәрен каршы ала идек, шул кадәр тантаналы төстә. Урамнарда иң башта ветераннар үтә иде, мәктәп балалары, эшчеләр, учреждение эшчеләре. Ура кычкыртып, һәммәсенә шушлай кулларына флаглар тотып, транспарантлар тотып үтә торган идек. Шул кадәр матур, күңелле үтә иде бәйрәмнәр. Искиткеч. Коронавируска бәйле масса күләм чаралар уздыру тыела. Район җитәкчелеге илебезгә җиңү китергән райондашларыбыз истәлегенә венок салды. Район советы һәм башкарма комитеты хезмәткәрләре дә яу кырында ятып калучылар истәлегенә чәчәкләр салдылар. Зур югалтулар белән, зур авырлыклар белән шушы җиңүне яулаган Совет халкының әлбәттә бу зур бәйрәме. Һәм инде мин барыбызны да шушы бәйрәм белән тәбриклисем килә. Мөслимнән 8 меңнән артык батыр егет һәм кызлар китеп, ни кызганыч 5 меңнән артык кайта алмаган. Кайтканнары да яралы булып, авыр җирлеккә кайтып, зур хезмәт куйган кешеләрбез. Әлбәттә без аларга рәхмәтле булырга тиеш. Бу көнне ничек түзеп өйдә ятмак кирәк? Җиңү көнен истә тотып, мемориал комплекска килгән өлкәннәрнең һәр кайсыннан шушы фикерне ишеттек. Безнең семьяда 5 кеше сугышка чыгып китеп, аларның берсе генә исән кайтты. Ул минем әтием. Менә ул сугыштан кайтып, колхоз эшендә эшләп, без аны монда җирләдек. Без аны Күбәк авылы зияратында җирләдек мин ПМКда эшләгән вакытта. Менә бу көн нәрсә генә булмасын, аягында йөргән кеше, сулыш алган кеше өчен бу зур бәйрәм. Газиз әткәем Латипов Габдулхак Латипова сугышта катнашып, госпитальдә җәрәхәтләнгәннән соң 1 ел госпитальдә ятып, кире авылга кайтып өретеп ябыштыручы, тегермәнче һәм тимерче вазифаларын башкарып, шул үзенең туган авылында яшәде. Һәм кадерле кайнатам Галимов Шәйх Галим улы шулай ук 1943 елга кадәр фронтта сугышканнан соң каты җәрәхәтләнеп, аяклары бөгелми башлагачтан авылга кайтып, колхоз рәисе, учетчик һәм завхоз вазифаларын башкарды. Җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан төзелгән Батырлар йорты да соңрак ачылачак. Тантаналы төстә билгеләп үтмәсәк тә илебезгә азатлыкның нәрсә бәрабәренә ничек яулап алынуын яхшы хәтерлибез. Батырларның даны мәңгелек. Римма Абзалова, Айрат Фазылов, Müslim телевидениесе. Бәйрәм алдыннан волонтерлар сугыш ветераннарының хәлләрен белеште, өлкәннәр тәбрикләүләр белән бергә күчтәнешләрдә кабул итте. Җиңү бәйрәме алдыннан районда волонтер-медиклар Бөтен Россия җәмәгать хәрәкәте белән берлектә сезгә якыннарыбыз исемле акция узды. Аның барышында җирлегебездә гомер итүче бөек ватан сугышы ветераннарына күчтәнешләр тапшырылды. Безнең инде вам родные акциясы кысаларында без үзебезнең районда яшәүче сугышта катнашкан ветераннарыбызга пакеттар таратабыз. Волонтеры Победы дигән безнең волонтерлар бар. Менә шу волонтерлар белән берлектә без инде безнең ветераннарыбызга шушы пакетларны таратабыз. Бүгенге көндә безнең районда 8 сугышчы ветераны яши. Аларның һәр кайсына менә шу волонтерлар белән барып, без шушы бәләкәй генә күчтәнечләрне таратабыз. Еллар узган саен ветераннарыбызның сафы да сирәгәя бара. Бүген бөек җиңү көнен китергән 8 ветераныбыз гына исән сау. Без волонтерлар Biz нашы бик җиңү алдыннан инде ветераннарыбызга бүләкләр таратабыз. Аларга инде озын гомер телибез. Илебез күгендә җиңү таң атканга быел 75 ел тулды. Юбилей елы бәйрәмен тагын да истәлеклерәк итү өчен республика һәм район күләмендә бик күп чаралар үткәрелә. Бөек җиңүнең 75 еллык уңаеннан сугыш ветераннары федераль бюджеттан 75 мең сум, республика казнасыннан 25 мең сум акчалата түләп алды. Дөньяда
Тыныч булсын. Кешеләр рәхәт яшәсен. Бәйрәм алды көннәрендә ветераннарыбызга Татарстан Республикасы президентының котлау открыткасы һәм «Песни нашей победы» дип исемләнгән аудиодиск та тапшырылды. Лилия Шәймиева, Ойрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Тыл ветераннары да игътибардан читтә калмады. Мөсәввәрә апа Шаймардановага Мөслим информ коллективыннан күчтәнешләр илттек. Мөсәввәрә апа озак еллар типографиядә эшләгән, берәмтекләп хәреф җыйган чорда хезмәт куйган кеше ул. Төне буе кайчак иртәнгә кадәр газета басканнарын бүген дә сагынып искә ала. Район газетасын бетерә күрмәгез. Көтеп алам, яратып укыйм ди. 21 яшымда килдем дә инде нигә. Минзәләдән кайтып типографияга урнаштым инде. Ул вакытта Кәрим апайы, Кәрима Галиевна дигән редакторы, хатын кызы. Шулай үзләренә әйбәт эшләп киттек. Мин кайтканда әле плоскопечатный машина түгел, американка дигән белеке машинада басалары. Шок катып карап тордым да, ансында да бастым. Аннан плоскопечатный кайтты, ансында да бастым. Минем ниләр апайым белсәң, бер чумадан мактау кагазлары, дипломнар шунда. Мөсәввәрә апаның балачагы сугыш елларына туры килгән. Үсмер чорыннан ук тормыш арбасын җигелеп тарткан буын, кияргә киеме, ашарга ризыгы булмаса да, күңел аклыгын югалтмаган алар. Кышыткан чыгу белән кышытканны җыябыз, жуабыз, әйбәтләп турыйбыз, пешектереп, шуңа сөт салып, аш пешереп ашыйдыр кышыткан белән. Ул кузгалакларны әйтмим дә инде мин аны. Ул балтырганнарны әйтмим дә. Урманга менеп китсәк, Атласы урман әле безгә 5 километр юл ташларга. Шунда җәяү менеп, җәяү кайтып, нәрсә бар ашый торган үлән бөтенесен җыеп кайтадыр. Мөсәввәрә апа ялгызы түгел, балалары ярдәм итеп тора. Туган тумачага да, күрше күләнгә дә рәхмәтле ул. Бар теләге ил көннәр тыныч, дөньялар имин булсын. Дип Мавзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Теләгән әмәлен, теләмәгән сәбәбен табар диләр. Югары Табын авылындагы мөритүче Рузалия һәм Фәһим Фәрхетдиновлар мөгезләре терлекләр рушите. Гаилә матур итеп эшли дә, матур итеп яши дә белә. Тулырак Лилия Шәймиева репортажында. Авыл җирендә яшәүчеләр үзләрен мал-туардан башка күз алдына да китерми. Хуҗалыкта 10 сыер, 5 тона, 5 үгез бар. 10 бозау янына тагын яңалар өстәлергә тора. Рузалия шәһәр кызы. Моннан 14 ел элек авылга килен булып төшә. Каладан Салага яшәргә кайтканна бер дә үкенми үзе. Авыл кешене инде малсыз яшәргә ни юк инде, аның шуңа күрә мал белән яшисең инде. Шулай авыл җирлеге шулай бара инде, мал белән. Малсыз монда авылда делать нечего. Бакча белән генә яшәп булмый, потому что бу эштә юк. Фәрхетдиновлар дәүләттән 200 мең сум күләмендә субсидия алып, әлеге средстваларга малларга абзар кура төзегәннәр. Хуҗалыкта һәр малның кушаматы исеме бар. Мамонт, Белый, Шустрик, Ахламон, Астра һәм башкалар. Авыл кешесенең төп яшәү чыганагы ул мал-туар. Сыерсыз йорт, сыйсыз йорт дигәннәр бит. Сыерлардан сөтне аппарат белән савып алалар. Аны Фаиза кооперативына тапшыралар. 200 мең ярдәм алган, 200 сум авылда салырга бераз ярдәм булды инде. Шундый белән авылда салып 2 ел элек пай җирләрен рәсмиләштереп алганнар. 43 гектар җир биләмәсендә печән чәчелә. Ләкин бу елны басуга керү печәнлекләрне карап эшкәртү проблемага әйләнгән. Юлны күтәртү сәбәпле Фәрхетдиновлар басуга бара алмый. Бу мәсьәләдә ярдәм көтә алар. Хуҗалыкта үзләренең техникалары да җитәрлек. Узган көз өр-яңа МТЗ-80 трактор сатып алганнар. Пресс-подборщик, печән чапкыч, сабаннары, азык ташырга кечкенә трактор арбасы, башка кирәкле җайланмалары да бар. Авыл җирендә яшәргә була. Йөрмәсәң, ялкауланмасаң, мал асрап, сөтен сатсаң, итен сатсаң, яшәргә мөмкинлек бар. Гаилә эшнең тәмен белеп яши. Хезмәт төбе хөрмәт дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Авылда эш юк дип зарланып ятмыйча, рәхәтләнеп эшли белгәннәр матур итеп яши дә белә. Теләгән әмәлен тапмый калмый. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. 15 май гаилә көне. Гомер кызларын парлап каршы алучылар бәхетле. Тугаш авылыннан Рәзимә апа белән Шәйхулла абый матур тормыш юлы үткән. Балалары, оныклары да әтияни, әби бабай тәрбиясендә тормыш көтә. Яшьлектәге хисләрен бүгенгәчә саклаган Фәссаховлар гаиләсе турында алдагы сюжетта. Тугаш авылында гомер итүче Рәзимә һәм Шәйхулла Фәссаховлар гаиләсе күпләргә үрнәк. Әле дә бер-берсенең йөрәк тибешен тыңлап яшәүче пар яшь вакытларын бик еш искә төшерә. Яшь чактагы сыман булып калганмы Шәйхулла абый, аның нинди сыйфатлары өчен үз иттегез, яраттыгыз? Акыллы булган өчен, тыныч булган өчен, сабыр булган өчен, юл куя белгән өчен,
Бик кайтып кермәде инде, балаларын йоклаганын күрмәде, торганын күрмәде. Иртә китте, соң кайтты. Хезмәтне нык яратты инде. Авыл почтасында телефонистка булып эшләүче кызны рәисне йөрткән егет беренче озатуда ук ошатып ала. Гадилеге, эшкәрсезлеге, тыйнаклыгы белән үзенә каратты да куйды. Ярты гасырдан артык гомер кичерәбез. Һаман шул беренче очрашудагы кебек, ипле, сабыр. Тәүге мәртәбә озатканда ук йөрәгемнең яртысын бүләк иткән идем. Рәзимә үзе белә микән дип шаярта Шәйхулла абый. Беренче классында шату белән шуңа идарәгә җөрдем. Аның ризалыгыннан башка. Миңа бик ошагаларның семьялары да туган иләр. Шуңа алар белән тату әйбәт яшадым. Хәзерге көндә дә шулай яшәйбез әйбәт. Фәссаховлар 3 бала үстерәләр. Декрет ялыннан соң Рәзимә апа хуҗалыкта 7 ел сыер сауа, аннары 7 ел ветфельдшер булып эшли. Соңгы 20 елында склад мөдире вазифасын башкара. Шәйхулла абыйның бөтен гомере юлда уза. 40 ел шофер булып эшли, шуның 20 елында колхоз рәисен йөртә. Мин бит инде тәмәке тартып та арак бирмәдем, эштән кайттым. Булар белән гел бәйләнмәдем. Ничек булса да, ничек булса да кайтып алардан тавышлар бирмәдем. Кайттым, эшләдем. Мен бит 5-нче ярта тора торган идем. 1 яртыга 5-та бардым саат иртән. И 8-сигә кайтып керәлмәдем. Җитәкләшеп гомер күзләренә кереп баручы Фәссаховлар бар эшне киңәшләшеп, бергәләп башкара. Ике арадагы җылы хисләр учагының уты сүрелми. Ишеп базып тузып йөрмәде, Аллага шөкер. Эшне яраттым инде. Мал асрады күп итеп. Бүтән туганнары юк. Минем туганнарым хөрмәт итте. Әниемә хөрмәт итте. Гаиләләре безнең өчен үрнәк. Алар һәрвакыт тату яшәделәр, дус булдылар, бердәм булдылар. Берсенең сүзеннән берсе чыкмый, бер-берсен күз карашыннан ук аңлыйлар. Безнең анаклар да, балалар да алар янына атна саен атлыгып торалар. Әби белән бабай янына кайтабыз дип. Һәм без балаларыбызның әби белән бабай тәрбиясе күрүенә бик шатбыз. Әти, әнидән һәрвакыт үрнәк алып яшибез. Алар безгә яшәү көче бирә, авыр чакларда һәрвакыт аларга таянабыз. Гаиләләребездә шулай ук алар кебек үрнәк гаилә булырга тырышабыз балаларыбызга. Тулы һәм матур гаиләдә тәрбияләндек диләр балалары. Әти-әнинең бер-берсенә җылы мөнәсәбәтен күреп үстек. Алар бер-берсенә ир һәм хатын гына түгел, иптәш тә һәм сердәш тә булды диләр алар. Әлеге гаиләгә күзләр тимәсен. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Муслим телевидениесе. Рәзинә Кашапованың кулыннан килмәгән эше юк. Тормыш иптәше Рифкат абый алтын куллы ир-ат. Ихаталарында да, тәртип бакчаларында да ниләр генә үстермиләр. Ару талуны белмәс туга шуңганнары турында алдагы сюжетта. Рәзинә белән Рифкат Кашаповлар күп еллар элек Соклаубаш авылыннан Тугашка күченеп кайткан гаилә. Биредә Рәзинә апа ныклап кул эшенә тотына, бәйли, чигәтегә, аларның өйләрендә келәмнәр дә үзенчәлекле. Иң беренчесен уңган хуҗабикә моннан нәкъ 30 ел элек чиккән булган. Декретта вакытта ясалдылар инде алар. Өйдә тик ятарга иренгәннән дигәндә тик ятмаска була. Покрывал, рәсемнәрен чиктем. Аларга җепләрне кайда әйбердән сүтеп, кайда каяндыр табып, ниндидер җепләр. Ул вакытта җепләр юк иде. Бер турны бик кызып китте. Ул тегүшләр, ниләрне, чигүшләрне, ниләрне. Әле быелда тик тормый. Нәрсәләрдер, нитәдер, җыядыр я. Мин аңа нәрсә әйтәләм. Эшләсен, карасын. Аңа алай эше икән. Сорман районының Кәүҗиек авылында шәфкать туташы булып эшләгәндә халыкның ныклап келәм тукыганын күреп, үзе дә шушы эшкә керешеп китә. Әнисе Гөлҗәүһәр гомер буе кешеләргә күлмәкләр тегә, бизәкле фуфайкалар сара. Рәзинә апаның 3 кызы да бәйләү, тегү осталары. Рифкат абый тормыш иптәшенең кул эшләре белән мавыгуын карап торырга ярата. Рәзинә апага келәм тукыганда энәләрне үзе ясап, үткенләп бирә. Гомер буе сәгатьләр ремонтлаган ир егет һәр яклап та оста. Аучы да, төзүче дә, газчы да ул. Энекәш минем рәсемнәр ясый иде, шуңа ак кышлар ясаткан идем, кырына чәчәкләр белән. Онсы шигелеп бетмәгән, тора әле. Исәбе булса кеше. Ничек белдермәсен? Булдыра, сүздә любой кеше булдыра. Токмаңа бит вакыт кирәк, сәләт кирәк, теләк кирәк. Бүген хуҗабикә пар аккышлар ясалган җирлекнең чәчәкләрен ясау белән мәшгуль. Келәм тукудан тыш Рәзинә апа бисер һәм мозаикалар белән картиналар да чигә. Нөсхәләрне заказ белән интернет аша кайтарта. Әнкәй гомер буе кешеләргә дә әйберләр текте. Алар машина белән чигәләр иде. Апа да әнкәйнең сеңлесе, әнкәй дә
Аннары элек бит тәрзәләргә шелтәрләр страш итәләр. Әнкәй машина белән шуларны страш итә иде безнең. Аның кайсы берләрен страш иткәннән соң яңадан тишекләрен ясарга кирәк иде. Мин шуларның тишекләрен бәләкәйдән үк кисеп өйрәндем. Аннан соң үзем дә страш иттем, шелтәрләрне ясый идек. Хәзер инде аны эшләрләр кулланмыйбыз бит. Кашаповларның йортында гына түгел, ихата һәм бакчаларында да пөхтәлек күзгә ташлана. Агач куакларның нинди генә төрләре юк. Һәр нәрсәгә өлгергән, бакчасын да, өен дә курчак өе кебек матур итеп тоткан Кашаповларга сокланып кайттык. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Абзалова сезнең белән сау булашам. Яңалыклар чыгарылышына Сеңиске карамалы үзешчәннәре концертыннан өзек тәкъдим итәбез. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. Похоже на звонок на большую перемену, и она пройдет по твоим правилам. Уже решил, кем хочешь стать? Мы поможем тебе с выбором. Большая перемена – всероссийский конкурс для школьников, где задания будут подстраиваться именно под тебя и раскроют твои самые сильные стороны. 2 формата – онлайн в нашем сообществе ВКонтакте и офлайн. И, конечно, подарки, баллы при поступлении в один из лучших вузов страны, путешествие мечты, а может, 1 000 000 рублей. Участвуй на сайте большаяперемена.онлайн. Перемена началась! Пап, зачем ты каждый год идешь жечь сухую траву? Кто сказал, что так надо? Если сгорит не только трава, а лес? А если сгорит наш дом? Ты не успеешь меня спасти. Остановись. Не поджигать сухую траву. Ну купи! В классе уже у всех есть! У тебя же на прошлой неделе зарплата была! Хочу новый телефон! Воспитывать сложно. Позвонить легко.
bütün bulunga taralgan. Nerse pişirdiğini sapa. Nerse pişirsem şunu açarsın. Bu günge fırçak mutlasın. Gadir abi, başlarınız kadar oğa kaytıra kuştu. Suğuş başlanlar. İndi suğuş, kim bilen? Misal, bizge karşı suğuş başlagan. Ondan haber geldi. Var iraklarına suğuşqa alıp gidelim. Yettim bitmin sizge, ko'nglim nidir sizedi yep. Rezil canımı suğuşqa alsalar, uluş tabiitma nişikler üstürürmü? Seyrine de alırlar indi. Pişiyen işleri bitkeş, duyular yasaklar bitkeş, geldik biz. Rızıklarımla boşa, erem itme. Fatima, ayrılışı minutlarla kelip жетті. Ayrılığı bek ağır olsa da biterge vakit. Vatanını saklav bir yiğitler işi. Birişmegin. Kuterme. Ne bu yüzükle basır, ikimizin ismimiz yazılgan. Bu seni ağır soğuş yıllarında saklavşı da, yaplavşı da bulsun. Her vakit beni isine çürüp dursun. Rahmet maturum. Biz qaytib jeterbiz. Kuytiguz bizni. Kayamını kaşayım. Yağına 18 yaşta oldu biten sene. Koylarına gidip taşlarlar indi başka ilarına. Korkup kalma yarama. Düşmanını kursam, ipteşlerinden de kalma. Özün sakla bırak, sen bitmeyin bir de bir güne. Düşmanlarını zengin koyma bir kursayım. Panidem xush. Ular uzdira olmadık indi. Nemislerini qinab qaytmaş bolsa da Allah bizden uzdururuz. Hayri davra. Mana bu pul yavlab. Vaqdam bular olsun. Isen sağ yurib qaytamiz. Jingib qaytamiz. Onlarning iseni-men bulurlari, so'g'ishda botirliqlar yo'qlab, zo'r jengullarga erishuvi bizga kuch dard berib turadi. Şolay Orağız seni, bulutlar kuyurup kilemini. Yalanlar başlap dura biteler. Şuşa жылы yağmurlar, yerge şifa bulup. Bütün geçken iginler biz matur edip şıtıp çıksınlar idi. Yozg'i sheshudan yulosini o'tkazib olg'ali, bizning sheshgan ilinlarimiz shusha
Ayaklarında tutsun biyeley. Münecim naskiler, ayaklarında tutsun. Ayaklarına cılı bulsun. Şulay bulsun, ayaklarına bürüşütmesinler. İsyaninin yine jingüler bilen koysunlar. Berenge de kiptirgen ilime demine. Rahmet, indi rahmet. Büyük kupulgan iken bu. Büyük kupulgan iken. Gazi soldatlarımız için barıp zikse yararı. Uzumdan gazizkeyine de birer serlekse yararı. Opalar, kızlar, min gitiminde yolşanan yolda bunu eybettiler. Sağ olup durağız. Bunu irtege okur. Bugünün poştağa kirip, işetler soğuk taraf. Bugünün ciberimin Allah verse. Yüzdeler ki şu tarafa koya barımız iken, benim kerosinim bitkeni. Bizge gelirsiz, 104 günlük kerosinim var yani. Yarar, min bazardan bir stakan tuz alıp qaytkan idim. Tuzlap, demlitip, berenge pişirip alıp gelirim. Gelir mi darlar versek?